дигенә тапшырулар юк. Татарча сөйләшергә өйрәтүче, тәмтемнар пешерергә өйрәтүче, тәҗрибәләр куючы, белемне тикшерүче һәм башкалар. Әлеге тапшырулар янында спортны сөергә, яратырга өйрәтүче, өндәүче тапшыру да бар. Сәлам, дуслар! Эфирда уймак тапшыруы. Һәм аның алып баручысы мин, Фирүзә. Без уймак тапшыруында йөгерәбез. Мин сезгә хәзер команда бирәм һәм сез башлаячакбыз. 3, 2, 1, башлады. Алга, Нияз! Алга, арысланнар! Әфәрин, китте икенче кеше. Карагыз әле ничек йөгерәләр безнең зеландлар. 3, киттек. Biz bir qo'shanda bir o'rinda to'planib turmaymiz. Biz har vaqt olg'a sikraymiz. 1, 2, 3 ham biz boshlaymiz qizlar. Aygul, tezroq, Aygul, tezroq, Aygul, tezroq. Kelib chiqmay, nishlabdir? 8. Kitdik. Sanarganır. Berev. Sikirdik. Hem çıgabız qırıyğa. Yol etken arada rahatlanıp bir yerge unutmayız. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be so I made a sing about like she with my loco. And I got a Merc, ain't got a Volvo. Used to have a black, my piece of Roco. Now everywhere I go, people want a photo. I could make a honey, give away a last Rolo. And I say, sure, yo, you know how I roll. All the girls like, I know what boys like, I know what they all the girls like, they want the good thing, they wanna get all the girls like. I'm so sick of that same old love, that shit it tears me up. I'm so sick of that same old love, my body's had enough. That same old love. Biz zamanadan ortda qolmaganlar. Biz o'zimizni uймак тапшыруында санак белән заманча уеннарда уйныйбыз. Егетләрнең иң яраткан уеннары футбол. Ул аланда уйналса да, диванда уйналса да, мәгънәсе бер дә үзгәрми. 4нче турда ике истан да үз командаларını җиңү яулар өчен бар көчләрен куеп көрәште. Әфәрин безнең Альмирыбыз инде ул безнең 6 мөмкинчелекнең бер тапкыр кертә, берсендә инде читкә җибәрде. Хәзер аның 3нче мөмкинчелеген карыйбыз. Әфәрин Альмир инде ул безнең 2 тапкыр инде безнең түгәрәгебезгә тигезде. Әфәрин. Менә монсында тигезер микән карыйк әле. Көндәш команда инде тында алырга куркып тора. Әфәрин. Әйдә, син булдырасың, син бит инде булдырам дип әйттең. Карагыз ничек көч бирәләр безнең командалар. Һәм әлбәттә җиңү өчен без командаларыбыз белән барлык көчләребезне бергә җыеп алга йөгерәбез. 3-2-1 киттек. Bir, 2, 3, 4, 5 buldu. 1, 2, 3, 4, 5 buldu. Oldu, yürü. 3, 2, 1 gittik. Haydi. Biz alarga jan atıp turabız. Şulay mıydı? Haydi. Sanıybız 2, 3, 4, 5, 1, 2,
Рената! Кеттік. Қарап тұрыңыз, Айвар біздің нешік егірі. Айвар! Давай! Ал, су! Уймак тапшыруында нинди генә командалар катнашмады. Әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышып китик. Безнең исем Тиз. Без Тузганак командасы. Сәлемет булыгыз. Юк, біз эшкермәдек, бу безнең команда исеме. Самба. Торнадо. Арысланнар. Biz Şikirtke. Безнеке Гламур-мур-мур. Гламур-мур-мур? Әни өчен андай? Чөнки без матур күрмисезме? Йолдызлар. Очмаклар. Алтын мирас. Куяннар. Көч. Энче бөртекләре. Батырлар. Зилан. Белем йолдызлары. Күңел. Татар егетләр. Батыр егетләр. Биючеләр, чәчәкләр, Алиш васырлары. Акалфак, Ялкын. Ә сезнеке? İhlas. Сәлет. Нур. татар кызлары, Аждаһа. татар сандугачлары, лачыннар, Шаян балалар. күбәләкләр, комета, Ышкыннар. Ничек? Лицей yıldızları. Акбас. Без катнашучыларны физик яктан гына көчләрен сынамыйбыз. Аларга турларыбызны узыр өчен кыюлыкны һәм дә инде мантыклыкны кушарга кирәк. Ләкин кайбер вакытталар шуның кадәр җиңүгә омтылалар, хәтта барысы турында да онытып җибәрәләр. Әйдәгез әлеге кызык мизгелләрне бергәләп карыйк. Артка. Һәм шулай торып безнең вакытта чыкты. Ой, Лиана, саграк. Син бит әзәң генә көндәш команданы харап итмәдең. Командабызга Тиде. Тиде. Айвар, син безнең кояштан чыгасың. Безнең су түгелде. самый главный, йыгылма ямен. Әфәрин. Ой. Болды, әфәрин. Айда, кулланма биреп әз генә ярдәм итәм. Аха. Болды. Лилия, син берсен узмагансың дияр кегелне. Берсен тиз генә узырга кирәк. Кегелне узмагансың. Тубың белән кире әйдә тиз генә уз аны. Уны күрсәтсең. Әйдә, бирегә чык. Ох. Ландыш. Siz də күрдегезме? Нишләп әле без шундый хатирәләргә бирелдек дип уйлыйсыз? Җавабыбыз безнең бик гади. Безнең уймак тапшыруы берничә турдан тора һәм беренче савап алу турлары безнең ахырына да якынлашты.
Һәр бер тапшыруда 2 команда катнашты. Аларның берсе җиңде, берсесе инде җиңелде. Әйдәгез әле алар белән якыннанрак танышып китик. Кемнәр икән ул безнең 2нче турга узган батырлар? Карыйбыз. Бүгенге уеныбызның җиңүчесе Замба командасы. Торнадо командасы җиңү яулады, әфәриннәр. Бүгенге тапшыруыбызда 2 команда үзен бик яхшы яктан күрсәтте. Алар ничек кенә бер-берсен узарга тырышсалар да, алар арасында дуслык җиңде. Башта алар җиңделәр, җиңелделәр һәм янәдән җиңделәр һәм ул команда безнең 3 почмаклар. Әфәрин, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Безнең 3-1 белән нәкъ шулай ук Алтын Мирас командасы җиңде. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Biz энче бөртекләре, милли татар дөньясының кирәкле бизәкләре. Уен вакытында 4 балл җыйдылар. Шулай итеп безнең әлеге уймак тапшыруның җиңүчеләре энче бөртекләре. 4 турның нәтиҗәләре буенча әлеге тапшыруның бүген җиңүчесе Зеланд командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Бүгенге тапшыруда безнең бәлем йолдызлары һәм күңел командасы катнашты. Күңел командасы без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ярыш булгач инде җиңүче дә булырга тиеш. Бүгенге тапшыруыбызның җиңүчесе 3-2 исәбе белән җиңгән Татар Малайлар егетләр командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. 4 турда 3 балл җыеп егетләр командасы җиңде. Менә шулай итеп без уенның нәтиҗәсен дә белдек. Шулай итеп безнең Ихлас командасы җиңде. 3-1 исәбе белән безнең Нур командасы җиңде, әфәрин. Шулай итеп бүген безнең тапшыруыбызның җиңүчесе 3-1 белән җиңгән Аждаһа командасы. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Аңлагансыздыр инде, безнең әлеге уеныбызда бүген дуслык җиңде. Исәп 2-2, әфәрин командалар, котлыйм сезне. Димәк, бүгенге уймак тапшыруның җиңүчеләре 3-1 исәбе белән җиңгән команда ул Шаян балалар. Әфәрин, без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Димәк, кайсы команда җиңгән? Биючеләр, әгәр дә инде уеныбызга гомуми нәтиҗә ясасак, 4-0 исәбе белән кайсы команда җиңгән? Биючеләр. Уен булгач, аның инде җиңүчесе дә булырга тиеш һәм бүгенге тапшыруыбызның 3-2 исәбе белән җиңгән команда ул инде Комета. Без сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ә сезгә инде моңсуламаска киңәшләр теләп калабыз. Менә шулар инде ул безнең җиңүгә омтылучы егет-кызлар. Беләсезме, мин алар турында сезгә караганда күбрәк беләм. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбызның вакыты бик кыска. Шуңа күрә безнең барлык әңгәмәләребез һәм дә инде ляпларыбыз сыеп бетми. Менә камера артында калган кадрларны күрәсегез киләме? Әгәр килсә, 5 тапкыр уңаякта сикерегез, аннары 7 тапкыр сул кулны өскә күтәрегез һәм дә инде 587 тапкыр җирдән этинегез. Шаяртам инде әлбәттә. Безгә Шаян ТВ каналны әз генә шаярырга ярый. Әйдәгез, ляпларны карыйбыз. Булдымы? Можно уже? Ну вот, Менә әзрәк җилдә тыңды, хәзер бәлки килеп чыгар. Тыңды. Нет, Чанский. Готовы? Можно? Айлас. Можно? 3, 2, 1, киттек. Вот так вот ставим. Сейчас ладно. Так, мы готовы. Менә шулай итеп уймак тапшыруның беренче сабап алу турына йомгакта ясадык. Алда безне бик күп үзгәрешләр көтә. Шуңа күрә безнең уенчыларыбызга бик җиңел булачак дип вәгъдә итә алмыйм. Бездән аерылмагыз. Шаян ТВ каналында нәкъ шушы вакытта 2нче турда күрешкәнчегә кадәр. Сау булыгыз.